Xeyirli günler, xeyirli kişiler. Qadirli tыңлаучыларым, Qozon әулиесі деп аталған повестімні дәвам етем. Әгер сұрауларыңыз болса, аңламаған сөзлер болса, комментарийларда жазыңыз. Жауап берерге тырышырмын. Рахмет. Qozon әулиесі. Повест. Автор Айзира Гіреева Ақшура. Дәвамы. Шевизаде Үммі Гүлсім мәшіті артында зор бақша бар. Шул бақшаның бір пұшмағында тәбәнек бір ташлы балшықлы дивар үстінде үзлегеннән генә инжир ағашы үскен. Җәй көннәрендә намаздан соң шул агач төбе гүзәл бер сөхбәт урынына әйләнә. Бакчадан тыш мәчет артында өй дә бар. Шул өйнең аскы катындагы зур бүлмәгә дә хәзрәтне тыңларга җыелалар. Һәр ике урыннан Сөләймания мәчете күренеп тора. Бирегә килгәннәрне мәчет, аның артындагы йорт, тарихи Сөләймания мәчете манзарасы, хәтта ташлар арасыннан үсеп чыккан җимешле агачлар барчасы бергә тышкы бер гүзәл дөнья булып сакландырса, хәзрәт үзенең ичке рухи дөньясы белән хәйран итә иде. Аллаһка мәхәббәт тәрбияли, Аллаһка буйсынырга, якынайырга, туры юлдан барырга омтылыш уята иде. Газиз хәзрәт Әл-Казани шуннан да вәгазьләрен озак-озакка сузмыйча, күбрәк сөхбәтләшеп, фикерләшеп, сөйләшеп утыруны хуп күрде. Сөйләшеп утырганда бер дә су эчәргә яратмады. Уртада һәрчак самавыр торды. Шәйләп, гәпләшеп, сөйләшеп утыруның тәме бит бөтенләй башка. Шәкертләре биргән сорауларны үзләренә үк юллый. Җавапларын зур игътибар белән тыңлый. Аннары гына мәсьәләнең асылын ачып бирә. Аны тыңларга килүчеләр һич üzülми. Ни көндез, ни төнлә. Шәкертләре мусафирлары арасында Төркиянең югары уку йортларында белем алучылар, дәүләт эшлеклеләре, ватандашлары һәм тагын бик күпләр бар. Кайсы мәзһәптән, кайсы яшьтәге кеше булмасын, байымы, хәерчеме сорауларына җавап һәм сабак алсын дип тырышты. Шуңадыр да күпләр хәзрәт вәгазен тыңлап, аның фикерләрен ишетеп, сөйләгәннәрен төшенеп утырганнан соң, кат-кат килсә гаеп булмасмы диләр. Таныш белешен, дусларын ияртеп килүчеләргә хәзрәт бер генә таләп куйды. Киберле кешедән ерак торыгыз. Шулай бер шәкерте ишә торган танышын ияртеп килергә рөхсәт сорады. Янәсе, вәгазь насихатларын тыңласын да хәзрәтнең бер шифа күрсен. Анда да хәзрәт шул сүзләрне бөтен шәкертләре ишетерлек итеп кабатлады. Бирегә һәр төрле кешене китерә аласыз. Бары тик киберле бәндә булмасын. Чөнки киберлелек шайтанга сатылганны аңлатадыр. Сөхбәтләшү камил бер диалогка корылганда, ислам әдәбе сакланганда, Аллаһ кушкан гамәлләрне аңлатудан һәм зикр әйтүләрдән торганда, һәр кайсы бер сабак, гыйлем һәм исламны олылау. Газиз хәзрәтнең шәкертләренә җиткерергә омтылганы менә шул иде. Яшьлегендә очраткан шәйхләр турында сөйләгәндә, мөршидлекнең никадәр авыр бер вазифа булуын хәзер аңладым дип әйтүе һич зарланудан, сыктаудан түгел, бөтен барлыгы белән шәкертләрен гыйлемле итәргә тырышудан. Шәкертләре биргән сораулар бихисап иде. Гыйбадәт һәм сөхбәтләр тәүлекләр дәвамында барды. Мөршидлек, остазлык юлының рухи бәрәкәте шунда да күренә. Нинди темаларны күтәрә иде соң шәкертләр? Менә кайберләре. Мәхәббәт хакында. Шундый бер төнге сөхбәт вакытында мәхәббәт һәм сөю хакында фикерләшү булды. Бер шәкертнең теленә гыйшык булмыйча мәш булмас дигән сүзләр килде дә, сөйләшү шул темага кереп китте. Остазлары бу хакта менә нәрсәләр сөйләде. Дөньядагы гыйшыклык икегә аерылар. Күчермә мәгънәле гыйшыклык дөньяви гыйшыклыктыр. Хакыйкый гыйшыклык Аллаһка булган мәхәббәттер. Дөньяви гыйшыклык дәвам итеп,
Гашык кеше яратканы белән кавышмаса, мәсәлән, Ләйлә һәм Мәҗнүн кебек, бу гашыклык дәвам итәр, әмма инсаннар аңар таяна алмаслар. Я Мәҗнүн тиле булырлар, я үләрләр. Ягъни күчермә мәгънәле гашыклык үтерүчедер. Хакыйкый гашыклык исә тормыш бирүчедер, туендыручыдыр. Инсанның һәм матди дөньясын, һәм рухи хаятын яшәтер. Бу мәхәббәт гомер буе дәвам итәр, чөнки кавышу бары тик үлем белән булыр. Әлеге сөхбәттән берничә көн узгач, хәзрәт кайбер шәкертләрне бу сөйләшүне кабат хәтерләтте. Аларга бу юлы мәхәббәтне булай тасвирлап бирде. Инсанның гашыклыгы таудан чыккан бер чишмә суына охшаган. Инсанның башына мәхәббәт килгән кебек, таудан чишмә суы бәреп чыгар. Диңгезгә яки бер күлгә кадәр агар. Чишмә суының диңгезгә баруы кеше тормышының бер үрнәге, үлемгә охшатылыр. Димәк ки, бер су ага башласа, ягъни кеше гашык булса, үлгәнчегә кадәр дулкынландыргыч сөю эчендә калыр һәм чишмә суы кебек теләгән бер юнәлештә агуын дәвам итәр. Бары тик алдына бер киртә куелса, юнәлешен үзгәртер. Шуның өчен тормышта хакыйкый гашыклыктан башлап, дөньяви гашыклыкка тарыганнар да, дөньяви гашыклыктан башлап, хакыйкый гашыклыкка баручылар да бардыр. Кадерле тыңлаучылар, повестьнең дәвамы киләсе видеоларда. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт.